Исәнмесез, Яңа Гасыр каналында турыдан-туры эфирда Татарстан хәбәрләре тапшыруы, студияда Илгиз Шәкуров, чыгарылышның төп темалары. Күрсәтелмәгән хезмәт өчен баш бәясе түләргә кирәк. Бездә бит контейнер да юк, площадка да юк, машиналардан килеп җиганы да юк. Лаеш районы Вороновка авылында яшәүчеләргә чүп-чар чыгарган өчен 30 меңгә якын түләү килгән. Бу зур суммалар каян килгән? Мәсьәләне Шулпан Касыймова өйрәнде. Икътисадка зур игътибар юнәлтергә кирәк. Санкции, они пока мы не будем самодостаточными, они никогда не кончатся. Нам необходимо свою науку развивать. Икътисадны ныгыту өчен нинди юнәлештә эш алып барырга кирәк? Бу хакта коллегида фикер алыштылар. Тулырак Интерсофиолин. Спорт ярышлары гына түгел, чын көрәш бәйрәме. Чыннан да безнең иң дәрәҗәле бәйге санала. Мин инде аларны янәшә куям республика чемпионаты белән бергә. Республиканың көрәш батырлары белән Инзилә Хусаинова да аралашып кайтты. Лаеш районы Вороновка авылы халкы гыйнвар өчен счет алган. Чүп-чар өчен кемгәдер 7, кемгәдер 20 мең сум исәпләгәннәр. Халык безгә бу хезмәтне бер кемнең дә күрсәткәне юк ди. Хәтта авылда контейнерларда куелмаган дип баралар. Бу районга ПЖКХ төбәк операторы хезмәт күрсәтә. Алар без чүп чыгардык, ә халык 2019 елдан бирле түләмәде ди. Алар җыелган бурычны 3-кә бүлгән. Шундай ук сумма март һәм апрельдә дә киләчәк. Хаклык кем ягында? Четерекле мәсьәләне Шулпан Касыймова өйрәнде. Бездә бит контейнер да юк, площадка да юк, машиналардан килеп җиганы да юк. Вакыйф Хәйруллин Вороновка авылында 17 ел яши. Хатыны белән икесе пропискада торалар. Гыйнварга көнкүреш калдыклары чыгарган өчен 7,5 сум килгән. Әмма алар машиналарны күргәнебез юк диләр. Шүпне я балалары алып китә, яисә күршләргә биреп җибәрәләр икән. Куйсыннар, менә 1 марттан контейнер, площадка, график ясыннар, мин киләчәкмен. Күп монда язылган постановлениедә. Постановлениене күргәнем юк, анысы төрлечә диләр. Кем кеше саныннан, кем квадратный метрдан, кая ничек саныйлар, анысын әйткән кеше юк. Бездә бит бернинди договор да юк. Әйткән кеше дә юк. Бу проблема бөтен авыл халкының тынычлыгын бозган. Көнкүреш калдыкларын чыгарган өчен кемнәргәдер 8, 20, хәтта 30 мең сум килгән. Сораша торгач, бурычның 3 ел өчен исәпләнгән ачыклана. Не прописаны мы здесь. Я живу. Монда безнең беркем дә пропискада түгел, барыбыз да Казанда теркәлгән. Шуңа күрә без чүп өчен шәһәрдә түлибез. Мондагы йорт өчен 7 мең килгән. Күршесе Әхмәт Вахаповка 15 мең сум исәпләгәннәр. Алар монда 5 кеше яши. Шуңа сумма да зуррак. Вот я никак не понимаю. Мин аңлый алмыйм, безгә килеп килешү төзүче булмады. Квитанциясын җибәргәннәр, полициягә шалтыраткан идек. Килеп нәрсәдер тикшергән булдылар да киттеләр. Әлегә җавап бирүче юк. Авыл халкының сүзләренә инану өчен без урамнар буйлап уздык. Әлеге авылда 400 йорт бар, 1000-нән артык кеше яши диләр монда торучылар. Без хәзер менә бөтен авылны әйләнеп чыктык, әмма бер контейнерны да күрмәдек. Вороновка авылына ПЖХК төбәк операторы хезмәт күрсәтә. Аларның сүзләренчә, милли хуҗасы чүп-чар чыгарган өчен идарә оешмасына яисә үзләренә килеп килешү төзергә тиеш. Ә контейнерлар урнаштыру белән район хакимияте шөгыльләнә. Лаеш районы башкарма комитетында әйтүләренчә, алар берничә тапкыр куеп караган, әмма халык контейнерларны алып китә икән. Төбәк операторы узган ел районда Росреестр аша теркәлгән йортлар исемлеген яңарткан. 4000-нән артыгының килешүе булмавы ачыклана. Бу бөтен авыл дигән сүз. Место накопления отходов находится в соседнем населенном пункте Песчаный. Көнкүреш калдыкларын җыю урыны Вороновка авылыннан 500 метр ераклыкта урнашкан. Кымлык авылда бар. Халык үз чүп-чарын шунда алып барып тапшырала. Квитанциядә исәпләнгән сумманы алар түләргә тиеш. Алар мондай зур суммалы квитанция әле тагын март һәм апрель айларында да киләчәк дип белдерде. Авыл халкының хәленә кереп, алар бурычны янәсе 3 өлешкә бүлгән. Трак коммуналь хуҗалык өлкәсендә иҗтимагый контроль үзәгендә бу түләүнең законлы исәпләнгәнен искәртте. К сожалению, наши собственники не всегда знакомы с законодательством. Кызганышка барлык кеше дә законны белеп бетерми. Алар чүпләрен Казанга яисә күрше авылга алып барып ташлыймы, ансы мөһим түгел. Казанда, Лаишта бер үк төбәк операторына карый, тарифта бер. Түләүләр я милек хуҗасына яисә кеше санына карап билгеләнә. Хуҗа үзе шәһәрдә яшәсә дә, авылдагы йорты өчен дә, фатиры өчен дә түләргә тиеш. Татарстанның дәүләт трак инспекциясында Вороновка авылыннан мөрәҗәгать итүче булмады диләр. К нам поступает обращение в ГЖРТ. Мөрәҗәгать була икән,
без аларны үз идарә органнарына җибәрәбез. Чүп-чар җыюның ничек оештырылуын, контейнерлар булмау сәбәпләрен ачыклау өчен. Шулай ук районның прокуратурасына да хәбәр салабыз. Алар үз чиратында тиешле чара күрергә тиеш. Районда чүп реформасы белән бәйле проблемалар булган тагын берничә авыл бар. Татарстанның дәүләт торак инспекциясе халыкның хокукларын яклау өчен судка мөрәҗәгать әзерли. Чөнки алар чүпләрен машинага тиеп Казанга кадәр алып барырга тиеш түгел диләр. Көнкүреш калдыкларын җыюны тиешенчә оештыру зарур. Лаиш районыннан Чулпан Касыймова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Үткән чыгарылышта без Тукай районының Калмаш авылында яшәүчеләрнең өйләрен газга тоташтырганда килеп чыккан мәсьәлә турында сөйләгән идек. 2020 елда 9 урамга Приозерный милекчеләр ширкәте газ турбасы сузган. Бу ширкәттә 50ләп кеше исәпләнә, төзелешкә алар үз акчасын тоткан. Ә бушлай газлаштыру программасы башлангач, бистәдә яшәүчеләрнең күбесе шушы мөмкинлектән файдалану теләген белдергән. Газны аларга Газпром Трансгаз Казан оешмасының Йорчалыдагы филиалы тоташтырган. Әмма күпмедер вакыт үткәннән соң халыкка Приозерный милекчеләр ширкәтеннән 150 мең компенсация түләтү кирәклеген белдереп, хатлар, шикаятьләр килә башлый. Безгә ширкәттә аңлатуларынча, акчаны газга тоташтырган өчен түгел, ә газ турбаларын төзегән өчен компенсация булрак сорыйлар. Жителям, значит, тем, кто участвовали в строительстве, конечно, эта ситуация не понравилась. Газ турбасы төзелеше өчен түләгән кешеләргә бу хәл бер дә ошамады. Берәүләр түләгән, икенчеләр түләмәгән. Ә газ турбаларыннан файдалана булып чыга. Шуңа күрә дөреслек булсын өчен судка мөрәҗәгать итәргә булдык. Біз үз милекчеләребез мәнфәгатен койгыртып, түләмәүчеләрдән газ турбалары төзелеше өчен компенсация таләп итәбез. Требуем от них компенсацию за строительство газопровода, который мы построили. 2022 елда Татарстан икътисады санкцияләргә бирешмәде, үз тотрыклылыгын саклап калды. Бүген республиканың социаль-икътисады үсешен тәэмин итү штабы һәм икътисад министрлыгының уртак коллегиясендә шул турда әйттеләр. Киңәшмәдә Рөстәм Миңнеханов катнашты. Татарстанда тулаем төбәк продуктын җитештерү күләме арткан, ул 4 триллион сумга якынлаша. Бу юнәлештә Татарстан Россия төбәкләре арасында 7нче урынны били. Шул ук вакытта район шәһәрләрдә эшлисе эшләр байтак. Әйтик, берничә райондагы сәнәгать паркларына узган ел нибары берәр резидент кына җәлеп ителгән. Республика рәисе оешма җитәкчеләреннән дә, район башлыкларыннан да җавап таләп итте. Тагын кайсы юнәлештә эшчәнлекне арттырырга кирәк булачак. Йомгаклау коллегиясеннән Илдар Сафиуллин. Баштан бик курыккан, беренче тапкыр Сабантуйга баргач, чөнки белмәдем, ышыймы кешеләргә. Бөтенесе бик күп итеп килеп, бер-берсенә сиңа менә оятсыз, сиңа усал, сиңа менә башымны катырма ярый. Әлмәт кызы Әдилә Хафизова төрле кызыклы татар сүзләре язылган кием салым белән сату итә. Шөгыле белән икътисад үсешенә дә өлеш кертә. Татар телендә сакларга омтыла. Узган ел Сабантуенда саткан, аннары маркетплейска чыга. Безнең төп максат яшьләргә татар телебезнең матурлыгын, абруйлыгын һәм кызыклыгын күрсәтергә. Әйберләргә менә шундый кызык сүзләр язып, без татар телен яшьләр арасында модага кертергә исәп. Икътисад министрлыгының еллык коллегиясенә килүчеләр өчен үзебездә җитештерелгән продукция күргәзмәсе тәкъдим ителгән иде. Алар белән Рөстәм Миңнеханов та танышты. Яшелүзәндә эшләүче егетләр К5 модели яңа КамАЗларга детальләр ясый. Вы подогреваете, да? Да, это она вот Випаста, а это модуль масляный, сейчас это прототип, значит, это КамАЗ. Чит ил товарларны алмаш булырлык әлеге запас частьләр бүгенге шартларда техника, төзелеш, медицина тармагы өчен бик кирәк. Гадәттә әлеге аппарат янына килергә куркмаган кеше бик сирәктер, ләкин менә хәзер аның янында басып тору чын мәгънәсендә зур горурлык. Бу булачак теш табиблары, ягъни студентлар өчен шундый махсус тренажер. Бүгенге станция шартларда Россия эчендә аңа ихтыяҗ бермә-бер артты дип белгечләр. Ул тулысынча Казанда җитештерелә. Нам нужен это хороший. Я боюсь. Но запуск реальной стоматологической установки начинает в этом году. Занимайтесь очень спокойно. Рөстәм Миңнеханов бу медицина аппаратының бик кирәкле булуын әйтте. Үткән ел ил һәм республика икътисады өчен җитди сынаулы булды. Татарстанда тулаем төбәк продуктын җитештерү күләме арткан, ул 3 триллион 800 миллиард тирәсе. Нәтиҗәдә Татарстан Россия төбәкләре арасында 7нче урында били. Республикада уртача хезмәт хакы 50 мең сум. Идел буе төбәкләре арасында бу иң югары күрсәткеч. Благодаря нашим предприятиям, трудовым коллективам, несмотря на санкции, давление, сохранили производство, сохранили рабочие места, обеспечили стабильность, нашли новые формы и поставок, и логистических цепочек. Видео элемтәша коллегиядә Россиянең икътисади үсеш министры урынбасары катнашты. Ул Татарстанга бәя бирде. Благодаря работе профессиональной команды Татарстан командасының оста эшләү нәтиҗәсендә икътисад алга таба бара. Республика Идел буе федераль округында да, гомумән ил күләмендә дә иң яхшылар рәтендә.
Татарстан өчен төп максатларның берсе технологик яктан мөстәкыйльккә ирешү, тик ни гаҗәп республикада фәнни эшләнмәләр ясау азайган. За последние 10 лет количество полученных патентов на изобретение в республике сократилось на 17%. Вузам совместно с бизнесом необходимо провести корректировку программы научных исследований для получения конкретных прикладных результатов. Санкции, они, пока мы не будем самодостаточными, они никогда не кончатся. Нам необходимо свою науку развивать. Ил күләм һәм республикадагы программалар ярдәмендә урта һәм кече бизнес вәкилләре арта. Хәзер анда 500 меңнән артык кеше мәшгуль. Республикада барлык хезмәттән 60% бизнеска күрсәтелә. Барысы да электрон форматка күчерелгән. Үткән елда бизнеска электрон форматта күрсәтелгән хезмәт динамикасы артты һәм 50%ка җитте. Алга таба үсеш өчен быел электрон эшне вакытында күрсәтү сорауларына квартал сайын мониторинг үткәрелә. Хәл итәсе тагын бер мәсьәлә ул салым буенча җыелган бурыч. Татарстанда әҗәтләр 78%-ка арткан һәм 15 миллиард сумга җитә. Төзелеш һәм сәнәгать министрлыклары карамагындагы оешмалар бурычка баткан ди коллегиядә чыгыш ясаучылар. Бу белгенлеккә илтүче адым. Нарастили задолженность. Это ненормально. Задолженность что такое? Это кандидаты на банкротство. Это потерянные рабочие места. Это потеря бюджета. Имущественные налоги. Вот только на 1 января 2,6 миллиарда задолженность по имущественным налогам. Это физические лица. Вот каждый из нас должен заплатить то, что должен заплатить. Рөстәм Минханов әйтүенчә, районнардагы сәнәгать паркларының эше җайга салынмаган. 7 райондан ибары берәр резидент, тагын 4 районда парклар 30%-ка гына тулы. Гәрчә бюджет акчасына төзелгән булсалар да. Заполняемость парков должна быть обеспечена не менее чем на 70%. Это зона ответственности, в том числе и глав, совместно с агентством инвестиционного развития, инвестиционно-венчурным фондом, значит, ну и, конечно же, координатор в министерстве. Хотя мы пока не от инвестиционного фонда. Где инвестиционный фонд? Агентство инвестиционного развития. Далее. Давайте немножко занимайтесь, а то вы теоретически очень молодцы. Форумы и все эти дела. А реально вот пока вас не видно. Üstünlüklе икътисади үсеш территориялар белән дә шундый хәл. Рөстәм Минханов Түбән Камада тәнкыйтьләде. Анда бер яңа резидент та юк. Чистайда да хәл мөшкел. Моның өчен эш урыннары, транспорт, социаль инфраструктура кирәк. Быел Казан агломерациясе проектын эшләп бетерергә тиешләр. Чиратта Кама һәм Әлмәт тора. Казанга якын булган районнарда инвестициялар, резидентлар җәлеп итү кыенлыгы юк. Без Казанга якын булган районнардан берсе, безнең конкурентный өстенлекләр шуңа күрә күп. Бездә яхшы инде булган көчле экономик потенциал бар. Мин әйткәнчә, без инде 6-нчы экономика республикада булып чыгабыз. Санкция булса да, безнең районда планнар күп. Безнең предприятиеләр эшләр, заказлар бар. Безнең районда экономика бик сөмешле. Тагын бер мөһим максат бар. Нефть тармагындагы яңача салым Татарстан икътисадына ничек йогынты ясавын анализлау шарт. Шуның белән бәйле республика керемен тулыландыруның яңа юлларын эзләргә кирәк. Илдар Сафиуллин, Гадел Меңдубаев, Яңа Гасыр каналы. 1 марттан электромобиль хуҗалары түләүле юллардан бушлай йөри ала. Россия хөкүмәте ел ахырына кадәр аларга шундый хокук бирде. Электромобильдә түләмичә 6 федераль трассадан үтәргә мөмкин. Моның өчен Автодор түләүле юллар офисына машинаның электр двигателендә генә эшләүе турында документ тапшырырга кирәк. Электромобильләрне бушлай йөртү тәҗрибәсе Россиянең 2030 елга кадәрге электр автомобиль транспортын җитештерү һәм куллану концепциясе нигезендә кертелә. Аның буенча тагын 7 елдан мондый машиналарга заряд бирүче 25 мең станция төзелергә тиеш. Бүген Татарстан юлларында тагын бер кешенең гомере өзелде. Куркыныч юл һәлакәте Минзәлә районында килеп чыга. М7 трассасында Ford белән Mitsubishi машиналары бәрелешкән. Mitsubishi йөртүчесе шунда ук һәлак була. Дәүләт автоинспекциясе әйтүләренчә, ул алдындагы машинаны узам дип каршы як полосага чыккан. Гәрчә бу урында узу тыелган булса да, ЮХИДИ хезмәткәрләре әйткәнчә, бу шофер иминлек кайшында тиешенчә эләктермәгән булган. Ford автомобилен йөртүче хастаханәгә озатылган. Исегезгә төшерәбез, ел башыннан Татарстан юлларында инде 29 кешенең гомере өзелде. Татарстанда мөгезле эре терлекне чиплаштыру
чиплаштыра башладылар. Мал туар турындагы мәгълүматны Харриот дигән бердәм базага кертәчәкләр. Аның аша хайванның кайда һәм кайчан туганын, тукымын, кичергән авыруларын белеп була. Шулай ук бу маркировка зарарланган терлекне кертмәскә дә булышачак. Шәхси хуҗалыклар өчен чиплаштыру бушлай үткәрелә. Мөгезле эре терлекне теркәү республикада ничек бара? Бу хакта Алия Сабирова. Биктау районының Зур Киек авылындагы шәхси хуҗалык. Гайнуллинар 10 баш мөгезле эре терлек асрый. Ветеринарлар малларын башта туберкулезга тикшерә, канала сыңыннан колакларына чип куя. Нәтиҗәдә сыер турында бөтен белешмә булачак. Терлекнең колагындагы чип аның электрон паспорты. Монда хайванның туган урыныннан алып, прививкалар һәм кичергән авыруларына кадәр күрсәтелгән. Хәзер хуҗаларга бу мәгълүматны истә тотарга кирәкми. Ветеринарлар аны махсус җиһаз ярдәмендә яки программа аша карый ала. Бу эшне җиңеләйтәчәк. Чөнки белеп бетермиләр терлекнең кайчан туганын, кайчан кайда булганын, исемнәрен белмиләр. Шуңа күрә номеры бар, чипы бар, без керәбез, карыйбыз. Бу яшь терлеккә чип урнаштыру кирәкми. Аларның колакларында мондый биркалар инде бар. Хуҗалыктан сатып алганда ук таналарның туган вакыты, төре тыкымы билгеле булган. Чит хуҗалыктан алсак, шулай ук чипированный була бит инде. Үзебез карый алабыз, нинди сыерлардан туганбыз ул. Күп мәсәт бергән анасын, шуларны белеп буладыр дип беләбез. Яйдырак булыр. Биркалар алгач белешмә Харриот дигән бердәм базага кертелә. Бу система аша илдәге мөгезле эре терлек турындагы мәгълүматны карап булачак. Төрле регионнан төрле хайваннар керә. Аларда кергән төрле особо опасный инфекциялы авырулар и шул терлек аркасында бөтен республика, район неблагополучие булырга может. Без шул идентификатор белән шуны тикшереп Кулак номерынан беләбез, что ул кайсы яктан килгән, кайсы областьтан килгән ул терлек. Хайруллинар хуҗалыгында көненә 50 литр сөт саула. Закон үз көченә кергәч, системада булмаган мал туарының итен дә, сөтен дә сатырга рөхсәт ителмәячәк. Шуңа бу алар өчен бигрәк тә мөһим. Шәхси хуҗалыклар өчен идентификацияләү бушлай. Моның өчен республика бюджетыннан 58 миллион 650 мең сум акча бүлеп бирелгән. Федераль закон буенча бу мәҗбүри процедура. Без тиеш 1 март 2024 елга бөтенсен маркировка итеп система Харриотка кертергә. Бу закон инде безнең действието башлый дип әйтик инде 1 сентябрьдән 23 елдан. Но без инде республикадан алданрак тотынган, менә инде күрше регионнардан билешкәнек, онда инде авыл халкы үзләре менә шул чипларны сатып алалар, биркларны сатып алалар и эшләгән өчен түлиләр. Бүгенгә республикадагы мөгезле эре терлекнең 75%-ында QR-кодлар бар инде. Алия Сабирова, Роман Фейнин, Яңа Гасыр каналы. Татарстандагы тоналган фермерның атлары кимегән, монда ул авыл җирлеге башлыгын гаепли. Ни өчен фермер көтүлек җирләреннән мәхрүм калган? Бу хакта Реальное время интернет-газетасы яза. Татарстанның Азербайҗан белән хезмәттәшлеген ныгыту турында бүген хөкүмәт йортында сөйләштеләр. Республика рәисе Рөстәм Миңнеханов әлеге илнең икътисад министрының беренче орынбасары Эльнур Алиев белән очрашты. Алар эшлекле элемтәләрне арттыру турында да фикер алышты. Милли көрәшебезне республиканың иң дәрәҗәле спорт түре итәргә телиләр. Татарстан көрәш федерациясе президиумы рәисе Марат Әхмәтов шулай дип белдерде. Бүген Казанда Муса Җәлил истәлегенә көрәш турниры башланды. Аны ел сайын Ватаным Татарстан газетасы оештыра. Герой-шагыйрь узган гасырның 20нче елларында шушы газетада эшләгән. Быел турнир инде 60нчы тапкыр үткәрелә. 2 көн дәвамында бөтен Россиядән җыелган көрәшчеләр бил алышачак. Ачылыш тантанасыннан безнең репортаж. Келемгә башта көрәш батырлары түгел, ә Бөек Ватан сугышы каһарманы Муса Җәлил чыккан. Аның образын Тинчурин театр артисты Илфак Хафизов җанландырган. Сәхнәләштерелгән күренеш герой-шагыйрьне яу кырына озатулары турында. Турнир башланганчы көрәш ветераннарын да тәбрикләделәр. Түбән Камадан Габбас Әхмәдиев 56 яшенә кадәр бил алышкан. Муса Җәлил исемендәге бәйгедә дә 2 тапкыр батыр кала. Дәрәҗәле яшьләрне үстерсен турниры. Искалу элекке көрәшкән көрәшчеләрне, батырларны искалу турниры. Халак булган сугышта безнең әтиләрне, бабайларны искә алу турниры. 60 еллык әлеге турнирга Муса Җәлил исем биргәннәр, герой исем биргәннәр. Келәмдәге егетләр яу кырындагы батырларның геройлардан үрнәк алсын дип теләгәннәр. Һәм үзебез күреп торабыз, без бүген тормышыбыз шундый хәлдә, безгә геройлар кирәк, батырлар кирәк.
Келәмдә бөтен Россиядән җыелган көрәшчеләр бил алыша. 11 төрле авырлыкта 45 команда көч сынашалар. Ринас Калимуллин бу турнирда инде 7 мәртәбә җиңү яулаган. Быел да бирешергә уйламый. Элекенге вакытта шикелле түгел, сабантуйда гына көрәш шикелле. Хәзер более профессионалга әзерләнеп бара. Көрәшчеләр күпкә тырыша монда, барысы әзер. Ярышлар гелматор шундый дәрәҗәдә үтә. Татар халкының горурлыгы булган милли көрәшне тагы да югарырак дәрәҗәгә чыгарырга телибез. Аның киләчәге өметле ди Марат Әхмәтов. Безнең иң дәрәҗәле бәйге санала. Мин инде аларны янәшә куям республик чемпионаты белән бергә. Әмма ләкин герой шагыйрь белән дә бәйле булуы, ул ничектер аның абруен тагын да күтәрә кебек. Бүгенге илебез язмышында әле безнең андый образ, патриот, герой образы бигрәк тә кирәк. Җәлил исемендәге көрәш турниры быел 60-нчы тапкыр уздырыла. 2 көн дәвамында республиканың төрле районнарыннан 400-гә якын көрәшче бил алышачак. Ә бәйгенең абсолют батыры исә иртәгә билгеле була. Интеллект Саинова, Вадим Илларионов. Яңа гасыр каналы. Казанда Ярдәм фондында йөрәккә якын алабыз проектының быелгы тернәкләндерү курслары башланды. Ул күзләре начар күрүчеләр өчен. Монда аларга тормышта үз урыннарын табарга ярдәм итәләр. Көн күрештә кирәк булган күнекмәләрне бирәләр. Психологик һәм физик яктан тернәкләндерү каралган. Быел бу курслар 3нче тапкыр Россия президенты грантын утты. Һәм илдә иң яхшы 100 проектлар исемлегенә керде. Тормышны үзгәртә торган проект турында безнең репортаж. Бу шардар ярдәмендә без өйрәнәбез укырга. Рамил Асылбаев Башкортстаннан, ул хәрби офицер. Кайнар нокталарда хезмәт иткән, контузия алу сәбәпле 47 яшендә күрү сәләтен югалта. Казанга йөрәккә якын алабыз тернәкләндерү курсларын үтәргә килгән. Үзгәрешләрне инде сизәм ди. Кешенең бит инде уверенность булмай бит инде тормышта. Бunda килгәс инде укытучылар, грамотный укытучылар белән ошырашкаш инде алар безгә яшәргә, ничек алдагы тормышта ничек яшәргә өйрәтәләр бит инде. Үз вакытында бу курсларны үткән Марсель Ибрахимов хәзер 4нче елында мөгаллимлек итә. Брайль системасы буенча гарәпчә укырга өйрәтә, Коръән аятләре белән таныштыра, Татарстан тарихы һәм дөнья диннәре буенча дәресләр үткәрә. Безгә килгәндә алар бик депрессияларда, бик күп депрессия бар. Алар киткәч, аларның настроение бик әйбәт. Аларның монда икенче гомер кебек ачыла. Киләсе елның июленә кадәр 7 шундый курс каралган. Аны күзләре начар күргән 245 кеше үтәчәк. Быел беренчесе гыйнвар аенда башланган. Монда Татарстаннан кала Башкортстан, Удмуртия, Дагыстаннан, Белгород, Оренбург, Самара, Әстерхан, Ростовтан килүчеләр бар. Бу курсларда иң беренче психологическая реабилитация узалар, ориентирование, җәрәргә, самообслуживание, шуша компьютерда эшләү, брайль системасы буенча уку, язу. Аннары монда ук безнең культурный программа, экскурсиялар, музейлар, театрларга алып барабыз. Һәр курсларда яңгылыклар бар. Күбрәк истәлде физический культура, то есть менә спорт буенча. Потому что безнең менә хәзер уникаль шундый спорт комплекс ачылды, шунда хәзер алар йөриләр, анда спортивный тренажерларда, допустим, шундый соревнованиялар уздыралар. Әлеге тернәкләндерү курслары 2007 елдан бирле гамәлгә ашырыла. Быел ул илдә иң яхшы 100 проект исемлегенә кергән һәм 3нче тапкыр Россия президенты грантын отты. Бу 8 миллион 748 мең сум акчалата ярдәм, тагын 6 миллион сум фондның үзеннән каралган. Курсларда катнашучылар өчен барысы да бушлай. Аларның юл чыгымнарын каплыйлар, ашау һәм яшәү өчен дә түләргә кирәкми. Тернәкләндерү өчен төрле белгечләр җәлеп ителә. Алия Сабирова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Бүгенгә менә шундый яңалыклар, рекламадан соң иртәгә көнгә һава торышы фаразы. Аның белән бүген иркә таныштырыр. Огромный ассортимент портьерных тканей. Феерия, Тукая, 58. Хөрмәтле театр сөюче дуслар, Сабир Әмәтбаев исемендәге Минзәлә татар дәүләт драма театры Казанда 20 февраль Валяскар Камал театрында, 21 февраль Кариев театрында, 22 февраль Осинова мәдәният йортында, 23 февраль Әтнә театр бинасында. Билетлар театр сайтында. Рәхим итегез, яшь чикләве 12+. Добро пожаловать на борт премиальных внедорожников Exit. Только в феврале с преимуществом до 1 миллиона рублей. Зимние шины в подарок. Пройдите тест-драйв в Exit-центре РРТ на Чуйкова 54Б. Подробности по телефону 207 2080. Exceed. Born for more.
Татарстанның зауыклы, кабатланмас композиторы Эльмир Низамов сезне үзенең концертына чакыра. Катнашалар Эльмира Калимуллина, Алина Шарипҗанова, Илюса Хуҗина, Сәйдә Мөхәммәтҗанова, Илгиз Шәйхразиев, Эльза Заяри, Артур Исламов, Илгиз Мөхәддинов, Татарстанның халык шагыйре Ринат Харис һәм башкалар. 17 февраль Пирамида, билетлар кассир.ру һәм билетон кассаларында. С добавкой здравурни сушка куры несутся зимой, как летом. Экстрим-программа «На грани» в Казанском цирке с 23 февраля. 150 килограммлык артист. Шул 150 килограммда күпме бәхет, күпме эмоция, күпме шатлык. Динарис ирлиге 45-тә ни була дип исемләнгән театральләштерелгән мюзикл тамашасын тәкъдим итә. Ландыш Нигъмәтҗанова, Ләйсән Мәхмүтова, Гүзәлия, Рәсим Низамов, Казан бию ансамбле һәм башкалар. 30 март Казан, 2 апрель Яшчаллы, 8 Әлмәт, 9 апрель Бардак, 10 апрель Пермь. 45-тә ни буласын килеп кара. Мен шундай барыгызны да концертларда күтүп калам. Шәрек клубы интерактив мультимедиа комплексына чакырабыз. Комплекста даими рәвештә экскурсияләр, спектакльләр һәм иҗади очрашулар уза. Татарстан урамы 8-нче йорт адресы буенча көтеп калабыз. 6 яшьтән өлкәннәр өчен. Әлеге чараларга Пушкин картасы белән билет алырга мөмкин. Татар дәүләт филармониясе тәкъдим итә бәйрәм концерты. Катнашалар Вил Усманов, Рәсим Низамов, Әбри Хабриев, Рафил Җәлалиев, Рөстәм Насибуллин, Әлфис Галиуллин, Алмаз Хусаинов, Илгиз Шәйхразиев, Айнур Сулейманов, Игорь Дмитриев, Вильнур Адилов, 7 март, филармония. Карелакс – это супер свежесть и защита на целый день. Только до 28 февраля. Мужские дезодоранты Карелакс от 119 рублей в магазинах «Улыбка радуги». Яраткан җырчыгыз Ришат Төхвәтуллин март айында сезнең якларда. 1 март Мөслим, 2 Актаныш, 5 6 7 8 Уфа, 12 Мәскәү, 13 Түбән Новгород, 14 Чабаксар, 21 Алабуга, 22 Минзәлә, 23 Әкреше, 24 Ижау, 26 Пермь, 27 Бардай, 28-29 Нефтекама, 30 Янаул, 31 март Борай. Билетларны Пушкин картасы белән дә алып була. Исәнмесез, эфирда хатырышы чыгарылышым. Сүзне ганәшнең мәгълүматыннан башлыйбыз. Айверс банкы шәхси затларга һәм корпоратив клиентларга банк хезмәтенең барлык төрен күрсәтә. Бизнес өчен банк расчет касса хезмәте, кредит, банк гарантиялары һәм акчаларны эффектлы куллану алымнарын тәкъдим итә. Әміне хәзер һава торышы турында. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта Бөгелмә Баулы Азнакай Әлмәттә болытлы көн кар явачак, 9 градус салкын. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама Яршаллы Алабугада аязучан болытлы һава, явым-төшемнәр көтелә, температура 10 градус. Төньяктан Актаныш Әгерҗе Менделеевскида явым-төшемнәр көтелә, 11 градуска кадәр суыта. Төньяк көнбатыштан Арча Кукмара Балтачта болытлы, температура 10 градус. Көньяк көнбатышта Болгарбай Чүпрәлдә кар явачак, 8 градус салкын. Чистая Нурлат Мамадышта шулай кар явачак, 10 градуска кадәр суыта. Сезнең өчен яңа бер мәгълүмат. Эмис йөзү җимеше виноградның кара сортлары файдасы бер ишемлектә файданы икеләтә арттырабыз дигән тәкъдим дә бар. Бер тартма Эмис Таврический алсагыз, бер тартма лимонад бүләккә булачак. Рамазан аенда үзегезне чисталык белән тулыландырыгыз. Виноградный напиток «Эмис» укрепляет тонус, повышает силы и делится энергией. Признан лучшим продуктом 2022 года. «Эмис» – прекрасный подарок для всех членов семьи. Ретроспектива антиквар галереясы борынгы татар бизәнү әйберләренең һәм аларның детальләрен, шулай ук антиквар әйберләрне сатып ала. Бик кыйммәт бәядән. Галереяның адресы Казан, Коротченко урамы 22-нче йорт, Тимер юл вокзалы янында. Телефон 896 00 41 23 41. Мәркәзебез Казанда аязучан болытлы һава, урыны белән кар явачак. Температура көндез 7-9, төнлә 11-13 градус салкын.
Жел төньяк көнбатыштан уртача тизлектә. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 753 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 87%. Сезнең өчен әнә бер мәгълүмат. Санчи бөтен организмның эшчәнлегенә уңай йогынты ясый. Энергия бирә, йокыны яхшырта, баш авыртуларын, хроник авыруны бетерә, кәефне күтәрә. Санчиның файдасы гасырлар белән сыналган, юкка гына аны Кытай медицинасының хәзинәсе димиләр. 20 февраль көне Фармленд аптекаларында санчига 20% ташлама. Телефон 892 72 36 71 75, сайты sanchi.rf. Һава торышы белән сезне мин Иркә таныштырдым. Киләсе очрашуларга кадәр.